Әмирхан еники матурлык. Бәдретдин айлар буе култыймеш яткан скрипкәсен шактый озак азапланып киләде. Шул чакта мин аның әнисенә күтәрелеп карадым. Ана үзенең шәкерт улына шундый бер тирән мәхәббәт белән карап утыра иде ки, мин хәтта йөрәгем тәнем белән әллә ничек тетрәнеп куйгандай булдым. Аңлыйсызмы? Күз алдыгызга китерә аласызмы? Шушы зурайып ачылган өнсез карашта бер адәм затына гына түгел, бөтен җан иясенә хас ниндидер үзе эшләнгән мөҗизага таң калу һәм шуңа чиксез куану, горурлану ап-ачык чагылып тора иде. Ул тапкан бит бу баланы. Ул имезгән бит аңа күкрәк сөтен. Ул шушы сөлек кебек егетнең әнисе бит. Шәкерт әнисе, гыйлем иясе булачак кешенең әнисе. Ихтыярсыздан йөрәгем үкси башлап, мин тизрәк башымны түбән идем. Бәдретдин маташа торгач ахырда скрипкәсен көйләде. Бер-ике көй уйнагач, ул ниһаять әнисенә дәште. Әнкәй, сиңа нәрсә уйныйм? Әнисе бер мәлгә балаларча кызарып, шул ук вакытта куанычыннан тагы да балкыбрак китте. Ләкин кайтарып сүз әйтә алмады. Әнкәй, син шушы көйне ярата идең бит, диде Бәдретдин һәм салкын чишмәне уйный башлады. Аның шул кадәр гади, табигый, җылы якын итеп дәшүе минем соңгы шикләремне дә шәлпәрәмә китерде. Әнисе өчен уңайсызлану дигән нәрсәнең әсәре дә юк икән Бәдретдиндә. Кайда ул уңайсызлану? Берәүне дә күрмичә, бары әнисенә. Әнисенең әнә шул башта безне чирканырга мәҗбүр иткән шатыра, чалыш, акайган күзле йөзенә генә карап, ул скрипкәсен уйнады. Аның бу аз гына моңсу карашында әнисен эзлеп ярату гына түгел, аны беткәнче аңлау, кадерләү, юату сизелеп тора кебек иде. Белмим, булай карый алыр өчен күңелләрдә нинди генә тирән мәхәббәт дәрьясы ятырга тиештер инде. Әллә бу шулай бик ямьсез ана белән бик матур бала, яки киресенчә, бик матур ана белән бик ямьсез бала арасында гына буламы икән? Соңгысы ихтимал, еш ишри торгандыр, әмма беренчесен ишеткән дә, күргән дә юк иде. Шулай да безгә кузгалырга вакыт иде инде. Җире күгетен, буш, моңсу. Бик моңсу миңа. Бер ни эшли алмыйм үзем белән. Самавар артыннан гына улына карап торган ана күз алдыма килә дә, эчемдән тагын үкси башлый. Кемгәдер йодрык селкеп кычкырасым килә. Ямьсез түгел бит ул, матур бит ул, матур, матур Бәдретдиннең әнисе.